Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Тагын бер мәртәбә, ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуh. Әхлак дәресләрен дәвам итәбез. Э, тақваллахи ва хуснул хулук диде, шулай бит? Җәннәткә керү өчен иң күп кешеләрне нәрсә кертә? Тақвалык, Аллаһның әмерләрен үтәү, тыйганнарыннан тыелу һәм күркәм холык. Һәм э, без сезнең белән узган дәресне тамамладык. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең үзенең әхлакый сыйфатлары. Һәм гомумән әйттек инде, 23 ел эчендә сөекле пәйгамбәребез системалы рәвештә кешеләрнең әхлакларын төзүне булдырды дидек, шулай бит? Һәм гомумән шуның өчен килдек дидек. Чөнки без бит инде хәдисләрдән барабыз. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең нинди хәдисе булды әле? Э, иннәмә буифту ли утәммимә мәкәримел әхлак. Мин җибәрелдем бу җиргә бары тик нәрсә өчен диде? Кешеләрнең әхлакларын иң югары ноктасына, иң югары, чтобы усовершенствовать нрав людей диде. Шулай бит? Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы әхлакны төзеде. Һәм бу хәдискә нигезләнеп, без хәтта әйтә алабыз, кешелек тарихында иң әхлаклы кешеләр кайчан яшәделәр? 21 гасырда түгел. Без үзебезне иң әхлаклы итеп күрсәтергә тырышсак та бүген, шулай уйласак та инде һәрхәлдә, ләкин сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм 23 ел Менә кемнәргә инвестировал, кемнәргә сөекле пәйгамбәребез шушы әхлакны сеңдерде, болар иң әхлаклы кешеләр. Гарәп ярым э, утравында, Арабский полуостровта яшәсәләр дә, алар арасында чүлдә яшәгән бәдәвиләр булса да, бедуиннар булса да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм алардан иң әхлаклы милләтне ясады һәм без шуңа иман китердек тә. Чөнки, мәсәлән, кайбер бераз диннән ерак булган кешеләр, мәсәлән, хөтбәләргә киләләр дә, мисал белән, гаеткә, бар бит инде ике гаеткә йөрүче генә безнең кардәшләребез, аларны үзбәктә гаетвай диләр, ике гаеткә генә килүчеләр инде. Гаетвай диләрме? Шунда ишеткән идем инде ул сүзне. Менә алар әйтәләр инде, нигә сез чыгасыз да минбәргә, безгә теге кыргый гарәпләрне сөйлисез ди инде. Менә аңа бит инде совет тәрбиясе өйрәткән, что без самые высшие раса, без самый-самыйлар. Әйе, бигрәк тә совет чорында инде аны безнең әдипләребез яза инде, татарның булган әхлагын совет җимерде дип. Бу минем сүз түгел. Бу минем сүзем түгел, бу безнең әдипләребез, безнең интеллигенциябез менә шушы э, революциягә кадәр э, яшәгән татарларны өйрәнгән, аннары соң революциядән соң, э, менә шушы сугышлардан соң нәрсә калды татарның әхлагында, аны күп язалар, күп язалар. Шуңа күрә Э, безнең наданлыгыбыз инде ул. Ә чыннан да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ул э, аннан да көчле педагог була аламы? Юк. Аннан да көчле методист була аламы? Гомумән, ул методика төземәде. Вама янтыку анил һава. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди, үзлектән берәй бер дә сөйләмәде ди. Аңа методиканы кем бирде? Аллаһ Тәгалә бирде. Җәбраил аша. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Коръән сөйләгәндә генә түгел, хәтта хәдис сөйләгәндә дә кемнең сүзен сөйләде? Аллаһның сүзен сөйләде. Хәтта хәдисләр, әгәр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи мәсәлән, әйтә икән, шулай, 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 шулай дип, бу аны үз җөмләсе белән төзесә дә, аның мәгънәсе кемнән? Аллаһы Тәгаләдән. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иң хәерле остаз, иң хәерле тәрбияче һәм аның шәкертләре 23 ел аннан дәрес алган. Алар, димәк, иң хәерле буын. Хайрул куруни карни диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Самое лучшее поколение это мое поколение людей диде. Аннары соң алардан соң килүчеләр, аларның шәкертләре. Аннары соң аларның шәкертләре. Чем дальше? Тем хуже. Ну, ләкин э, исламның күтәрелгән чаклары була, төшкән чаклары була. Һәм әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи калдырган менә бу методика, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә калдырган бу дәреслекләр, алар барысы да бар. Һәм без аларны алып өйрәнә алабыз. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ике төрле юл ысул кулланды дидек. Тел белән аңлатты, сөйләде әхлакны һәм үз үрнәгендә күрсәтте. Киттек алга таба. Алдагы хәдис. Хәдисләрдән хәдисләргә барабыз. Шулай бит? Әбу Умама радиаллаһу анһу тапшыра пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән. Әнә заимун, ягъни пәйгамбәребез әйткән, мин гарантия бирәм дигән. Мин вәгъдә бирәм, я гарантирую дигән. Бибәйтин фи рабадил җәннә, җәннәтнең почмагында, җәннәтнең кырында Аллаһы Тәгалә йорт бирер кемгә? Лиман таракал мираа ва ин кана мухикка. Кем бәхәсне хәтта хаклы булса да, кем бәхәсне калдырса ди, кто оставит спор, даже если он был прав ты. Мин, я гарантирую ему дом на краю рая ди. Җәннәтнең почмагында аңа, все, гарантия, йорт аны көтә ди. Димәк, ул кеше җәннәткә керәчәк. Шулаймы? Һәм җәннәттә аны йорт көтәчәк. Беренчесе, ва би бәйтин фи васатил җәннә лиман таракал кәзиба ва ин кана мазиха. Һәм мин ди җәннәтнең уртасында әле кырда идек, шулаймы? Димәк, киттек, баскычтан менәбез өскә таба. Җәннәтнең уртасыннан мин йорт вәгъдә итәм ди, гарантирую ди, аны йорт көтәчәк. Әгәр ул ди, хәтта шаяртканда да ялганны калдырса ди. Если он оставит ложь, даже когда шутит ты. Бу икенчесе булды. Өченчесе, ва би бәйтин фи а'лал җәннә, һәм мин гарантия бирәм ди. Аны ди җәннәтнең иң өстендә, бу уртада гына түгел инде хәзер, шулаймы? Иң өстендә аны ди йорт көтәчәк ди. Кемне? Лимән хассана хулукаху ди. Кем үзенең холкын матурлады ди. Кем үзенең холкын төзәтте ди. Менә бу хадис Әбу Дауд риваятында килә. Аны галимнәребез хасан, яхшы хадис дәрәҗәсенә куйдылар. Һәм менә бу хадистә без күрәбез әхлакның нәрсәсен? Аның җимешен. Аның җимешен, шулай бит? Димәк, әгәр дә кеше гомере дәверендә үзенең әхлагын төзәтү, матурлау өстендә эшләсә, үлгәнче. Чөнки көрәш бара үлгәнче. Әхлак бүген бар, иртәгә юк, шулаймы? Мәсәлән, син э, ниндидер әхлак китапларын укыдың, үз өстеңдә эшләдең дә, әлхәмдүлилләһ, әхлакка ирештең дә, үлгәнче син шул әхлак белән яшисеңме? Юк, ул әхлак бозылырга мөмкин. Ул э, әхлаксыз кешеләр белән булып, э, ул аксарга мөмкин. Шуңа күрә үлгәнче, көрәш үлгәнче бара. Иманың өчен, тәкъвалыгың өчен, Аллаһка булган мәхәббәтең өчен үлгәнче бара. Имам Ахмад, Имам Ахмад Әл-Ханбали. Ханбали мәзхәбенең әйтик инде остазы дип әйтик, җитәкчесе Имам Ахмад, ул инде легендарная личность. Менә шушы Имам Ахмад үлгәндә юк әле дип әйтә. Ну, агония смерти башлана бит инде. Кеше үлгәндә без ахирәт дәресләрендә ул мәсьәләне карап киттек. Үлем исереклеге була. Ягъни кайчан кеше китә э, шушы халәткә кереп, аның башы эшләми башлый, нәрсәдер сөйли башлый. Ягъни э, аның бөтен система фильтрации җимерелә һәм ул күңелендә нәрсә бар, шуны чыгара башлый. Шуңа күрә кемдер көфер сүзләр әйтеп үлә, кемдер сүгенеп үлә, синең янда әттәхият укып йөргән иде гомер буе. Оказывается, ул син булмаганда башка җирдә сүгенеп йөргән. Шуңа күрә кемдер җырлап үлә, аңа әйтәләр, Коръән укы дип, ул җырлый. Менә шуңа күрә э, Имам Ахмад үлгәндә аның үлем исереклеге башланды да юк әле диде. Юк әле. Һәм берәү сорады, нәрсә, нигә алай дип әйтәсең диде. Ул әйтте, миңа иблис үзе килде ди. Ягъни үлгәндә э, имам Ахмад янына иблис килә. Һәм нәрсә дип әйтә? Әй, Ахмад ди, гомер буе синең белән сугыштык ди. Син мине барыбер җиңдең ди. Ты все равно меня победил ди. То есть я, я признаю свое поражение ди. Имам Ахмад нәрсә дип җавап бирә? Юк әле ди. Война продолжается ди. Әле чыкмаган бит җан, шулаймы? То есть ул мәкерлек, хитрый шайтан. Шайтан нишләргә теләде? Имам Әхмәд үлер алдыннан ничәдер секунд калгандыр бәлки. Нәрсә диде? Расслабься диде. Все булды, син мине җиңдең инде, все, расслабься диде. Шушы соңгы секундларда аны адаштыру өчен булса да. Шуңа күрә э, сугыш бара. Үлем фәрештәсе җаныңны алганчы, Аллаһ хозурына кайтып, тынычлык тапканчы, иншалла, сугыш барачак. Һәм әхлагың өчен дә көрәшергә кирәк. Һәм менә кем хассана хулукаху, кем үзенең холкын матурлады ди, аңа иң югары дәрәҗәләр бирелә. Менә бу хадистә ничә дәрәҗә турында килә? Ничә? Җәннәтнең кырында, уртасында һәм иң өстендә. Өч дәрәҗә. Өч дәрәҗә. Э, димәк, җәннәтнең кырында, где-то с краю, шулаймы? Йорт. Димәк, бу иң түбән дәрәҗә. Иң түбән дәрәҗә. Аннарысын килә җәннәтнең уртасы. Без инде уртага керәбез. Шулаймы? Анда яхшырак. Димәк, аның дәрәҗәсе зуррак була. Бу икенче дәрәҗә, өченчесе нәрсә? А'ләл җәннә. Җәннәтнең иң өстендә, иң югарысында. Шуңа күрә без беләбез, җәннәттә бик күп дәрәҗәләр бар. Һәм җәннәткә кергән бөтен кеше бер дәрәҗәдә була алмый. Бөтен кеше бер дәрәҗәдә була алмый. Аллаһ Тәгалә бик күп дәрәҗәләр куйды җәннәттә. Шуңа күрә Әл-Ән'ам сүрәсенең 132 аятында Аллаһ нәрсә диде? Ва ликуллин дараҗатум мимма амилу ди. Для каждого ди, һәркемгә ди, кылган гамәле сәбәпле дәрәҗәләр куелыр ди. Ягъни дәрәҗәләр көтер ди. Дәрәҗә ахирәт дәресләрендә без аны үттек. Гарәп теле, гарәп телендә дәрәҗә өскә менгән саен. Ә аска төшкән саен нәрсә дип атала әле? Дәрәкә дип. Менә истә калган апаларның, машалла. Димәк, җәһәннәмдә дәрәкәт, Ә җәннәттә дәрәҗәт. Шулай бит инде, өскә менгән саен. Шуңа күрә җәннәттә дә дәрәҗәләр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям менә монда өч дәрәҗәне әйтте. Өч дәрәҗә. Әлбәттә, һәрберсе авыр. Җәннәткә керү җиңел түгел. Һәм җәннәтнең хәтта кырында гына үз урынымы табыйм дисәң дә, үзеңне нишләргә кирәк? Нәфесеңне йөгәнләргә кирәк. Йөгәнләргә кирәк, аны тыярга кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Тому, кто оставил спор, даже если он прав. Ди. Кайвакыт ике кеше шул кадәр кереп китә бәхәскә, спорга. Шул кадәр кереп китә, чыга алмыйлар. Ачулары килә башлый. Кан тамырлары кабара башлый. Кан басымнары күтәрелә башлый. Битләре кызара башлый. Ләкин туктый алмыйлар. Ни өчен? Чөнки беркемнең дә бирәсе килми сүзен. Шулаймы? Бирәсе килми. Бу әйтте, тегесе әйтте. Бу. Менә кайчан син уверен беләсең. Синең сүзең дөрес. Һәм син хаклы. Ләкин син үзеңнең хаклы булуыңны аңлап та, әгәр дә сүзеңне бирә алсаң, ягъни бәхәсне калдыра алсаң, спорны, сиңа җәннәтнең бер почмагында йорт булачак иншалла. Аллаһы Тәгалә компенсирует. Шулаймы? Сүзеңне бирдең, ярар дидең. Булды, аңладым, рәхмәт сиңа дидең. Ләкин беләсең, син хаклы. Чөнки ни өчен хаклы булсаң да дигәч, ул бит хаклы булгач туктыйсы килми бигрәк тә, шулаймы? Әйе. Ул бит хаклы булгач туктап булмый. Ул нәфесең белә синең хаклы икәнеңне. Әйдә, без аны җиңәбез ди ул. Тукта. Тукта. Һәм гарәп телендә менә бәхәс татарча бар бит инде бәхәс. Гарәп телендә ул бәхәс дип килми. Мира ул башка ул. Ләкин бәхәс ул гарәп телендә яхшы сүз ул. Гарәп телендә бәхәс бәхс сүзеннән алынган. Мәсәлән, Риза Фахретдин Җавамигул Кәлим башка китапларында галимнәр җыелып гыйльми бәхс кылдылар ди. Җыелып гыйльми бәхс. Гыйльми бәхәс. Бәхс это поиск. Әйтәләр бит, споре рождается истинамы? Ничек әле? Әйе, шуңа күрә монда сүз бара мәгънәсез э, нитү, бәрелешү. Монда сүз бара дошманлык белән, э, ә гыйльми бәхс ул кайчан галимнәр җыелганнар, ниләр түгел, наданнар түгел, ә галимнәр. Җыелганнар да бәхәсләшәләр, э, берсе әйтә, юк, менә мондый хәдис бар ди, монсы һәм берниндидер нәтиҗәгә киләләр. Монда аның турында сүз бармый. Монда сүз бара, кайчан мин-минлек Э, ике яктан да уянып, шулай бит инде алар бер-берсенә сүзен бирә алмыйлар. туктый алмыйлар һәм шунда хәтта русча да нәрсә диләр әле? Умный остановится первым диләр. Бәхәс вакытында умный остановится первым. Шуңа күрә бир сүзеңне, күңеле булсын. Ләкин Аллаһ Тәгалә, беләсең, сиңа нишли? Җәннәтнең бер кырында иншалла әзерли йортны. Җәннәтнең уртасы ялган. Беләбез, ялган ул харам. Һәм мөселман кешесе ялган сөйләүдән шул кадәр бизәргә тиеш, должен отвыкнуть ялган сөйләүдән. Аның ялганы хәтта үзара нәрсә? Шаярткан вакытта да ул ялганнан тыелырга тиеш. Шуңа күрә кайбер кеше сиңа ялган сүз әйтә дә, син ник син мине алдадыңмыни дигәч, нәрсә дип җавап бирә? Юк, мин алдамадым, мин я пошутил ди. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дом в середине рая тому, кто оставил ложь, даже когда он шутит. Ди. Шуңа күрә шаяртып та, әгәр дә син ялганнан китсәң, сиңа җәннәтнең уртасында йорт булачак, иншалла. Шуңа күрә мөселман кешесе шаяртканда да нәрсә? Ялганга кермәскә тиеш, тыелырга тиеш. Хотя кемдер әйтә, мин бит, так я же просто пошутил, ди. Так мы же просто играли, ди. Һәм өченчесе, җәннәтнең иң югары ноктасында. Мән лиман хассана хулукаху, кем ди, үзенең әхлагын төзәтте ди. Менә галимнәребез әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи өч дәрәҗәне куйды. Һәм иң өске дәрәҗәгә кемне куйды? Кем үзенең холкын нишли? Матурлый. Кем үзенең холкын төзәтә ди. Ни өчен холык, әхлак иң өстә, ә болар аста? А? Чөнки болар бөтенесе дә әхлакка керә. Шулаймы? Алдакчы әхлак иясе була алмый. Шулаймы? Яки кеше белән пәрмә-пәр талашып, әйткәләшеп йөрүче ул әхлак иясе була алмый. Карагыз, үзеңнең мин-минеңне җиңеп, бәхәстән чыгып китә аласың икән, бу әле иң астагы кат. Шулаймы? Вообще это первый класс, оказывается. Первый класс дигән сүз первый класс, класс первый түгел, ә высший түгел, ә самый-самый, начальный класс икән бу, оказывается. Карагыз. Ялганны тыела алсаң, син инде бераз уртагарак килдең. Ә күркәм холык менә боларның бөтенесен дә үз эченә җыя. Шуңа күрә күркәм холык өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нишләде? Иң югары җәннәттәге дәрәҗәләрне вәгъдә кылды. Менә шуңа күрә бу хәдис тә күрсәтә, беренчедән, әхлак ул җиңел эш түгел. Җәннәтнең иң югары ноктасына ирешү өчен кеше бик күп тырышырга тиеш. Кеше үзенең мин-минен бик күп тыярга тиеш. Чөнки күп вакытта без бит не белергә тиеш. Әхлаксызлык ул синең нәфесең, ул синең мин-минеңне җиңү, шулай ә, җиңә алмавың. Шуңа күрә монда телеңне тыя алмадың, монда ачуга бирелдең, монда алдадың һәм башкасы, һәм башкасы. Димәк, иң югары дәрәҗәгә ирешү өчен бик күп тырышырга кирәк. Алга таба киттек. Икенче хәдис. Бу хәдисне безгә Әбу Зар радияллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм миңа, миңа ди, калә ли Расулуллаһи саллаллаһу алейһи миңа ди шушы сүзләрне әйтте ди. Димәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бу сүзләр белән мөрәҗәгать иткәндә Әбу Зәргә карап әйткән. Шулай бит? Нәрсә дип әйтте ди? Иттакиллаһа хайсума кунт. Кая гына булсаң да Аллаһка таква бул. Кайда гына булсаң да Аллаһка таква бул. Ва атби'ис сайyi'атал хасаната тамхуха. Тамхуха. Әгәр дә бер хата кылсаң, бер ялгышлык эшләсәң, артыннан изгелек кыл. Һәм синең шушы артыннан кылган изгелегең алдагы ялгышлыгыңны төзәтер ди, сөртер ди. Ягъни аның урынына басыр ул ди. Ва халикин наса би хулукин хасан һәм кешеләр белән күркәм холыклы бул ди. Кешеләр белән күркәм холыклы бул дип имам моны безгә имам Тирмизи җиткергән бу хадисне, бу хасан дәрәҗәсендә. Менә бу хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм яраткан сахабасы Әбу Зәргә ничә нәсихәт бирде? А? Өч нәсихәт бирде. Өч, шулай бит? Һәм менә моны галимнәр әйтәләр, бу ди сөекле пәйгамбәребезнең гарәп телендә җәвамигул кәлим дип атала. Нәрсә ул җәвамигул кәлим? Кем әйтә? Риза Фахретдинның хәтта Җәвамигул Кәлим шәрехе дигән китабы бар. Кем әйтә, бишле куям. Җәвамигул Кәлим ул сайланма сүзләр дип атала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә башка пәйгамбәрләрдән аермалы буларак башка пәйгамбәрләргә дә бирмәгән өстенлекләрне бирде. Шуларның берсе Җәвамигул Кәлим. Сөекле пәйгамбәребез сайланган, сайланган избранный сүзләр белән сөйләде. Пәйгамбәр саллаллаһу сүзләрендә э, сөт юк иде, каймак белән генә сөйләде ул. Чөнки ул 23 ел 23 ел гына сөйләде ул. Карагыз, 23 ел гына. Дөнья беткәнче аның сүзләре безнең өчен конституция, безнең өчен канун булып тора. Шулай бит? Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез су куша алмады, аның су булмады сүзләрендә. Без сөткә су кушабыз. Шулаймы? Әйе, ә аның сүзләре каймак булды. Шуңа күрә он говорил избранными словами. Һәм ул бик кыска сүзләр әйтте, әмма ул кыска сүзләрдә бик зур дәресләр ятты. Нәсихәтләр. Менә шул хәдисләрнең берсе, менә бу хәдис әйтәләр, э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи менә монда кешенең, э, ничек диләр инде, три основы отношений. Менә бу хәдистә кешеләрнең мөгамәләләренең өч нигезе бар, нигезе ята. Нинди нигезләр монда? Беренчесе, отношение с кем? Иттакиллаһа хайфу кун. Кая гына булсаң да Аллаһка таква бул. Аллаһ белән. Әл-муамалату мa'Аллаһ. Иң беренче Аллаһ Тәгаләнең илчесе Әбу Зәргә өйрәтте, как правильно выстроить отношения с Аллахом. Кая гына булсаң да Аллаһка таква бул. Икенчесе, әгәр тормышыңда ниндидер ялгышлык кылсаң, артыннан шундук изгелек кылып куй. Алдагы ялгышлыгыңны сөртер ди. Монда отношение с кем? А? Ялгыштың, исправляй. Ялгыштың, исправляй. Үзең белән. Шулаймы? То есть отношение, правильное отношение с самим собой. Өченчесе, вахаликин наса бихулукин хасан, кешеләр белән күркәм холыклы бул ди, кешеләр белән. Шуңа күрә менә бу кыска гына хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу безгә өч тараф, өч направлениедә отношение, мөгамәләләрне төзәтергә өйрәтте. Аллаһ белән, үз-үзең белән һәм кешеләр белән. Шулай бит? Беренчесе, Иттакиллаһа хайфама кун. Аллаһ белән ничек мөнәсәбәт төзергә? Кая гына булсаң да Аллаһка таквалы бул ди. Ягъни Аллаһ белән араңны төзәт төзегәндә, когда выстраиваешь отношения с Аллахом, в основе лежит богобоязненность, таквалык. Аллаһ Тәгаләнең безнең өстебездә булган әмерләре бар, фарызлары бар. Без ул фарызларны үтәргә тиеш. Кәефебез бармы, юкмы, арганмы, без армаганмы, телибезме, теләмибезме, монда безнең ихтыяр юк. Биш вакыт намаз куелган, куелган, бетте. Син ул биш намазыңны укымыйсың икән, син не сможешь построить Аллаһ белән яхшы мөгамәләңне. Аллаһ Тәгалә сиңа әйткәнме, э, фарыз дип, э, мәсәлән, э, шул ук зәкәтне, зәкәт чыгаручыларга, шул ук Рамазан уразасын, шул ук хәләл хәләл белән хәләл ашау гына харамнардан тыелу, син Аллаһ белән араңны төзәтә алмыйсың. Шуңа күрә иң беренче, на что смотрит Аллаһ бәндәсендә, аның иманыннан соң инде. Шулай бит? Аның ул ничек фарызларны үти, ничек харамнардан тыела. Әгәр дә кеше, мәсәлән, тәхаҗүд намазлары укый төннәр буе елый, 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 ә ахшамны укымый. Икендене укымый, ә минем эшем күп иде. Но мин тәхаҗүд укыйм төне буе. Миллион ракагать тәхаҗүд укыса да, укымаган, сәбәпсез укымаган өч рикагать ахшамын алыштыра алмый. Это, не, это, это, не, не, это нельзя сравнивать. Үлчәүдә фарызлар куелганда нәфелләр алар читтә торалар. Яки, мәсәлән, кеше белә торып Рамазанны калдыра. Ә, мәсәлән, кемдер әйткән аңа, менә Рәҗәптә ураза тотса, беләсеңме нәрсә була? Мәсәлән, акчаң арта. Ул Рәҗәптә ураза тота, мәсәлән. Яки, мәсәлән, анда Гашурада ураза тотсаң, о, беләсеңме, беркайчан да авырмыйсың, мәсәлән, мәсәлән. Ул бит ялган хәдисләр бар. Әйе, мәсәлән, берәү шунда Гашурада ураза тота, прям все мин ураза тота, ә Рамазанны тотмый. Юк, ул фарыз. Фарыз белән нәфил чагыша алмый. Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Бер көн сәбәпсез Рамазанның уразасын ашасаң, гомер буе ураза тотсаң да кайтара алмыйсың диде. Кайтара алмыйсың син аны. Бетте, все, трамвай китте, поезд китте, ул кирегә кайтмый, аның задний ход юк. Шулай бит. Менә шуңа күрә э, фарыз, фарыз ул. Аллаһ Тәгалә иң беренче фарызларга карый. Яки мәсәлән харамнардан тыелу. Аллаһ Тәгалә әйтте, менә бу харам, бу харам, бу харам диде. Ә кемдер әйтә, "Э, инде мин харамга керәм, но мин бит изгелек күп кылам" ди. Мәсәлән, ул харам сата, аракы сата. Или наркотик сата. Да, әйбәт кенә акча эшли, но ул күп итеп садака бирә. Күп итеп садака бирә. Мәсәлән, мин минди мәчеткә ярдәм итәм. Э, нәрсә дигәннәр бабайлар? Э, 1000 сум садака биргәнче, 1 сум харам малдан саклан дигәннәр. Шуңа күрә мин әйтмим аның садакасы кабул булмый дип яки дөрес түгел дип, ләкин аның харам малдан тыелуы Аллаһ каршында әһәмиятлерәк каядыр нәфил бирүгә яки яки мәсәлән мисал зәкәтен бирми. Садакасын бирә, ә зәкәтен бирми. Менә шуның кебек иң беренче Аллаһ белән арамны төзим дисәң, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте. Кая гына булсаң да, Аллаһка тәкъва бул ди. Кибеттә дә, базарда да, Парижда да, Америкада да, Дубайда да, каядыр Мәккәдә дә аерма юк. Син бөтен җирдә дә Аллаһка тәкъва булырга тиеш. Урамда да, кырыңда бөтенесе җәһил булса да, син барыбер Аллаһ куйган чикләрдән чыгарга тиеш түгел. Яки мәчеттә, мәсәлән, ул фирештә балчыгы, ә каядыр тегендә шайтан. Юк, кая гына булсаң да Аллаһка тәкъва бул ди. Һәм Коръәндә без бик күп аятлар күрәбез. Аллаһы Тәгалә тәкъвалык, тәкъвалык, тәкъвалык диде. Шулай бит? Тәкъвалык, ягъни әмерләрем үтәгез, тыйганнарымнан тыелыгыз. Әмерләремне үтәгез, тыйганнарымнан тыелыгыз дип Аллаһ Тәгалә дистәләрчә мәртәбә, дистәләрчә мәртәбә кабатлады һәм бу аның әмере безгә генә түгел, элеккеге булган халыкларга да килде. Ниса сүрәсе 131 аят. Ва лакад вассайна аллазина утул китаба мин кабликум ва ияякум ан иттакуллах. Аллаһ Тәгалә әйтә, васият итеп, мы заповедали ди. Васият итеп бирдек, заповедь диләрме руслар? Менә заповедь, васият. Васият итеп сезгә кадәр булган китап әһелләренә дә әйттек ди, һәм сезгә дә ди. Нинди васият? Аниттакуллах ди. Аллаһка таква булыгыз ди. Әмерләрен үтәгез, тыйганнарын тыелыгыз. Ниса сүрәсе 131. Коръәндә мондый аятлар бик күп, бик күп. Шуңа күрә кеше Э, дөньяда бәхеткә ирешмәс, ахирәттә җәннәткә ирешмәс, җәһәннәмнән котылмас, әгәр дә тәкъвалыгы булмаса. Шуңа күрә основа правильных отношений с Аллахом богобоязненность, тәкъвалык. Икенчесе, үз-үзең белән. Шулаймы? Һәрбер кеше ялгыша. Һәрбер кеше ниндидер хаталар кылырга мөмкин. Күллү ибне Адама хатта. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, адәм балалары барысы да нинди? Хаталы диде. Шуңа күрә кешеләр ялгышалар. Кешеләр хаталаналар. Алар ниндидер хаталы эшләр эшләп куярга мөмкиннәр. Шайтан вәсвәсәсенә бирелеп, ачуга бирелеп, тагын ниндидер сәбәпләр белән. Кешеләр кирәкмәгән сүзләр әйтеп куярга мөмкиннәр. Бөтен кеше дә ялгыша. Шуңа күрә ислам совершенный. Шулаймы? Ни өчен? Чөнки ислам Аллаһ җибәрдән. Ислам не может быть в исламе не, э, изъянов, ошибок. Ислам совершенный. Но мусульмане несовершенны. Шулаймы? Шуңа күрә кеше ялгыша. Мөселманнарга карый да, а, менә ислам шундый икән, оказывается. Причем монда ислам? Ислам ул китап. Ислам ул Коръән. Ә ул мөселман, ул кеше. Аның эчендә шайтан, иблис. Шулаймы? Аңа бүген 50 яшь. 5 ел элек намазга баскан. 45 ел җахилияттә яшәгән дә, хәзер 5 елда фәрештә була алмый бит инде ул. Бер вакыт мине Нижгамскийда эшләгәндә мәктәпкә чакыралар. Директор, завучлар чакыралар. Все, анда ни ди? Мусульмане подрались ди. Хәзрәт, давай нигә стрелкага. Все, киттем инде. Да, нәрсәдер анда булган, переполох, тегесе бусы, кемгәдер кемгәдер суккан инде. Ну, без дә сугыштык инде аны мәктәптән эшлисең. Ну, Малайлар бит инде. Ярар. Кереп утырттык. Сорыйм. Егетләр, Сез кайсы класста? Ундамы, унбердәме? Ярар. Сез мәйтәм, монда беренче класстамы? Әйе, беренче класстан, монда гимназиядә укып йөрибез. Икенче гимназия, татар гимназиясендә. Ярар. Мәйтәм, мәчеткә күпме йөрисең? Бер ел ди. Мәйтәм, атнага ничә тапкыр киләсең? Атнага бер җомгага киләм ди. Монсы өч ел йөри, монсы тагын дүрт ел. Мәйтәм, все аңлашылды. И завуч әйтә, нәрсә аңлашылды? Әйдә, сүгегез ди, мәчет малайлары бит. Мәйтәм, алар мәчеткә йөриләр бер ел, атнага бер көн. Сездән качып киләләр, дип әйтәм. Ә сездә укыйлар 11 ел, көнгә 6 сәгать. Сез весь педагогический состав әти-әниләре э, белән бергә, сез не смогли их воспитать, мен әйтәм, а виноват хәзрәт. Шулай бит инде. Шуңа күрә кеше ялгыша, кеше кеше вообще менә беләсезме, ул это ошибка общества. От нас слишком многого требует. Шулаймы? Без мөселманнардан, так она же мусульманка, ты, ты слышал, что она говорит? Так она такой же человек. И платок полгода назад э, ниткән әле. Шулай бит? Яулык намного проще. Сакал намного проще, аны кырынмасаң үсә ул. Мин берәүгә әйтәм, син әйтәм, сакал яратасыңмы әллә дим. Инде авылда, анда бик сакал үстермиләр. Юк, мин ни ди, кырынырга яратмыйм ди. Мин просто кырынырга яратмыйм ди. Проблема түгел. Рөстәмнән э, анда ни ясарга була, Габдулла ясарга була. Это самое простое. Ә кешенең әхлагын төзәтү, аңа гомер буе гомер буе аның өстендә эшләргә кирәк. Әле ирешәсеңме, юкмы? Шулай бит? Шуңа күрә э, кеше ялгыша. Бу основа человека. Кеше ялгыша, кеше э, шайтан вәсвәсәсенә бирә. Ләкин кеше ялгышса да, ул үз өстендә эшләргә тиеш. Кеше үзен үзе төзәтеп яшәргә тиеш. Шуңа күрә кылдың икән, споткнулся, изгелек кыл ди. Компенсируй ди. Тырышты яхшылыклар кылар. Вообще мөселманның принцип, мөселманның э, тормыш кагыйдәсе нинди булырга тиеш? Кая нинди изгелек бар? Ул тырышырга тиеш. Аны эләктереп алырга дип әйтикме, или же кулдан ычкындырмаска дип әйтикме? Ничек дөрес була? Ә? Әйе. Икесе дә дөрес. Аллаһы Тәгалә, менә без барабыз бит юлдан, тормыш юлы, менә, тормыш юлы. Шулай бит? Юлга безнең машиналар чыгалар, кешеләр чыгалар, пси килеп чыганда, каядыр поши чыга, каядыр светофор яна, каядыр агач ауган, төрле хәлләр була. Ләкин без барабыз алга таба. Шулай бит? Безнең билгеле әҗәлгә барабыз. Иншалла, өметләгән инде җәннәткә. Аллаһы Тәгалә без бәндәләре җәннәткә барсын өчен үзе юлга чыгарып тора безнең яхшылыклар. Үзе чыгарып тора ул. Ләкин гафил мөселман, гафил, беспечный, ваемсыз, ул аларны күрми. Ул аларны күрми. Ул монысын да күрмәде, монысын да күрмәде, монысын да күрмәде. Ә изгелек кылыйм әле, җәннәткә ирешим әле, Аллаһның рәхмәтенә ирешим, гөнаһларны э, гафу ит, э, котылыйм әле дигән мөселман, ул күрә аларны. Мәсәлән, килде ураза. Мәсәлән, э, Гарәфә уразасы. Гарәфә уразасы, Гашура, Мөхәррәмдә Гашура уразасы. Берсе бер еллык гөнаһны кичерә, берсе ике еллык. Шулаймы? Кемдер утыра рәхәтләнеп ашап, ул анда, ә, шулаймыни, бүген точно, точно, точно бүген ураза бит әле диләр кайберәүләр. Мә ул фарыз түгел. Ну, кулдан чыкынды, ике еллык мәгъфират. Шулаймы? Әйе. Шуңа күрә э, Аллаһ Тәгалә үзе чыгарып тора безгә изгелекләр. Каядыр, мәсәлән, каядыр э, сиңа әйтте, менә кемгәдер ярдәм кирәк. Бәлки күп тә түгел, әз генә җибәрдең, Аллаһның рәхмәте синең шуның сәбәпле гөнаһ кичерелде. Нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Бер кеше юл буйлап бара иде, юл уртасында ботак ята ди. Кая әле мөселманнар шушы ботакка абынмасыннар дип, иелеп шул ботакны алып куйды да, Аллаһ аның гөнаһларын кичерде дә ул җәннәткә керде ди. То есть аңа вот шушы вот эта ветка нужна была ему судный день. Шул аны җәннәткә кертә. Все, үлчәүгә салдылар теге ботакны, и все поменялось. Шулаймы? Менә шуңа күрә без белмибез, нәрсә безне җәннәткә кертә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, э, ничек диләр әле татарда, аштан өстен булма диләр. Шулаймы? Бар бит инде шундый сүз. Ашсын килсә, ашсын килмәсә дә ашаталар кайвакыт. Ла туха, э, ла ла тухаккирна минәл мәгъруф ди. Никогда не пренебрегайте благодеянием ди. Бер изгелектән дә өстен булмагыз ди. Аны ди, ул изгелекне бу кечкенә дип карамагыз беркайчан да ди. Хәтта Э, коега килеп ди, чиләк белән коедан суны чыгарсагыз ди, шуны үзеңә салыр алдыннан кемдер килеп, туктале, үземә хәзер яңадан алырмын дип, ул чиләктәге суны тегеңә сала алсагыз, менә шушы савапны да кечкенә дип карамагыз ди. Чөнки без белмибез, кайсысы кабул була. Бәлки синең күзеңдә ул кечкенә изгелек булып тоелыр. Шулаймы? Ә Аллаһ каршында ул бик зур изгелек булып чыгар. Без бит белмибез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи чыгып киткәч, өенә бер хатын килде. Ике баласын җитәкләп. Ана. Килде Гайшәнең өенә. Шакый, Гайшә ача. Каршында хатын-кыз, ике кырында ике баласы кечкенә. Бөтенесе дә ач. Берәрсә юкмы ди ашарга? Юкмы ди ашарга берәрсә? Айша жүгереп кереп китте. Бар кит, ник килдең монда? Анда әйбер юк. Әйе. Нәрсә? Өеннән эзли торгач, нәрсә тапты? Ничә штук? Өчне. Өч финик тапты. Пәйгамбәрнең өендә, холодильнигында, шкафында, сандыгында, базында, ә? Өч финик табылды. Бу Аллаһның иң яраткан мәхлугы. Аллаһ пәйгамбәребез Мөхәммәдне яраткан кебек бүтән беркемне дә яратмый. Адәмне дә, Ибраһимны да, Җәбраилне дә алай яратмый Аллаһ. Гарышны күтәреп торучы фәрештәләрне дә алай яратмый. Ә аның өендә өч финик табылды. Һәм ул өчесен дә күтәреп чыкты. Һәм өчесен дә әнигә бирде. Әни нишләде? Берсен бер кызына бирде, бер баласына, икенчесен икенче баласына бирде. Өченчесенә карап тора. Әлхәмдүлилләһ, хәзер ашый. Ну, бер финик бары ачка үлмәскә яхшы бит инде. Ләкин авызына кабыйм дигәндә, тегеләр ашап бетергәннәр уже. Һәм аналарының кулларындагы финикка карап утыралар. Басып торалар. Ач. Әнинең ашыйсы килә. Шуннан соң әни бер баласына карый, аның күзләре ач. Ул көтә теге финик. Аңа балага бит инде аңламый бит ул, әнинең дә ашыйсы килгән. Шулай бит? Икенчесенә карый икесе дә. Шуннан нәрсә эшләде? Гайшә әйтә, әни ди, шулай икегә бүлде дә ди. Берсен бер баласына бирде. Икенчесен икенче баласына бирде дә киттеләр ди. Нәрсә, әни ач калды, шулай бит? Гайшәнең балалары юк. Шулаймы? Ул аңлый алмый моны. Ул әйтә, бу нинди ни ди? Нинди хәл бу ди? Пәйгамбәребезгә сөйләде. Шулай хисләнә, хисләнә. Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Менә шушы ярты финик аны җәннәткә кертәчәк диде. Ярты финик. Белән кеше кая керә? Ә? Җәннәткә керергә мөмкин. Ярты финик белән, бер түгел даже, ярты финик белән. Шуңа күрә икенче бер хадистә нәрсә диде? Бер дирхам, ялгышырга мөмкинмен, 10 дирхамны узды ди, а 100 дирхамны узды диме? Бер дирхам садака, бер монета, 100 монетаны узды ди. Бу нәрсәне аңлата? Кемдер йөзне бирде, аның андый савап булмады. Кемдер берне бирде, чөнки аның может быть соңгысы булгандыр. Шулаймы? Ә тегенең 100 миллионнан берсе булгандыр. Аллаһу әгъләм. Шуңа күрә бер кайчанда синең каршыңа ниндидер форсат, возможность, мөмкинлек килеп чыккач изгелеккә, юк, минем зуррак изгелекләр кыласым бар, Дип, беркайчан да үзеңне мин изгелектә, бу изгелектән өстен дип күрергә ярамый. Аллаһ белә, кайда синең җәннәткә керүең. Аллаһ белә. Аллаһ белә. Шуңа күрә аның турында әле бик күп сүзләр сөйләргә була, ләкин безнең вакытыбыз бара. Шулай бит. Аның турында әле теге нинди дә сөйләргә була. Лаваш кыйссасын бер сахаби сөйләгән. Бар бит, ничә 10 елмы 10 елмы монах булды да, 10 ел монастырьда ятып. Аннары соң шәһәргә төшкәч, бер чибәр кызны күреп, шуның артыннан китеп, 8 көн зина кылды. Аннан аңына килде һәм чыкты да елый, бер адым ясый да, ике рикагать намаз укый, сәҗдәгә төшә, елый, тагын төшә, тагын төшә, елый, аңлады үзенең хатасын. Һәм елый-елый төн җитеп, э, килеп утырды нигә? Нәрсәле э, анда э, ничәдер факир утыра. Җидеме, сигезме факир утыра. Хәерчеләр. Шуннан соң шуларның кырына арасына кереп утырды. Ә көн саен боларны берәү ашата иде. Ул белә иде ничәү икәннәрен, җидәү мәсәлән. Җидеме, сигезме. Шуннан соң бу җидеме, сигезме лаваш алып килә иде, лепешка. Һәм бөтенесенә тарата иде. Ә бүген алар бер кешегә нәрсә? Күбрәк булып чыкты, күбрәк. Болар арасында утыра бит. Шуннан соң бу утыра, монах, ул килде дә утырды инде, кешеләр утыра бит инде. Елый үзе, тәүбә кыла. Шуннан соң нишләде? Бөтенесенә таратты да, иң соңгысына җитмәде. Җитми. Э, шуны теге әйтә, ә нигә миңа алып килмәдең ди. Әй, мин бөтенегезгә алып килдем, менә бит сез ничәү, мин шуны хәтлек кенә алып килдем ди. Юк, миңа булмады бит ди. Шуннан бу нишләде? Аңлады. Бу монда лишний. Шулаймы? Ул аңлады, боларның санап китерәләр боларга һәм үзенең үзенең лепешкасын бирде тегеңә. Ә, менә, менә бит ул дип теге ашады. Күпмедер вакыттан соң үлде. Һәм пәйгамбәр ни, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килми, ул нидән килә? Кайсы сахаби соң әле? Бер сахаба сөйли аны. Ул ди Аллаһ хозурына кайткач ди, аның ди үлчәүгә куйдылар ди. Үлчәүгә куйдылар ди. 10 ел монастырьда укыган намазларын ди. Шуннан соң фәрештәләр әйттеләр ди, 8 көн зина кылды ул ди. Шуннан соң аның бу якка 8 көн зинасын куйдылар да, 8 көн зинасы зуррак булып чыкты. Все. Бу кая китергә тиеш ха? Тәмукка. Шуннан соң әйттеләр, юкмы соң башка берәр изгелеге ди. Юкмы соң? Шуннан фәрештә әйтә, тукта әле ди. Теге бер лепешкасы бар бит моның ди. Моның бит теге лепешкасы бар ди. Әйе, чыннан да теге лепешканы ашыйсы килгән иде, ашамады, тегеңә бирде. Аныкы бит ул дип. Һәм шул лепешканы куйгач, нәрсә? Изгелекләре җиңде дә җәннәткә ди. Менә шуңа күрә без белмибез. Нәрсә анда безгә кирәк була? Ә? Кайвакыт теге агач ботагыдыр. Кайвакыт әнә тегеңә теге ятимнең башын сыйпаганбыз. Әнә э, теге ачка үлгән, белмим, ачка үлергә яткан э, без сине алып ашатканбыздыр, без белмибез. Иногда без улетаем, шулаймы? О, без шундый олы гыйбадәтләр кылабыз, итәбез. Ә без белмибез кыямәттә безгә нәрсә җитә. Шуңа күрә иң беренче э, кеше белән үзе белән мөнәсәбәт кылганда ул тырышырга тиеш һәрбер изгелеккә ябышырга, кулдан ычкындырмаска. Һәм өченчесе, вахаликын насе бихулукин хасан, кешеләр белән күркәм рәвештә күркәм холыклы булырга. Әлбәттә, күркәм холыкның чыганагы кая? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә. Әгәр дә кеше кешеләр белән яхшы мөгамәләдә күркәм холыклы булырга тели икән, ул нишләргә тиеш? Пәйгамбәребезнең әхлагын өйрәнергә тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сирасын өйрәнергә тиеш. Аның безгә калдырган шушы каймак каймактай кадерле сүзләрен, әхлак турында сүзләрен өйрәнергә тиеш. Менә шул вакытта, чөнки пәйгамбәребезнең әдәбе кебек, аның әхлагы кебек бүтән беркемдә дә әхлак була алмый. Һәм э, мөселман кешесе ул э, кешеләр белән дөрес мөнәсәбәт кылу дигәннән, ул әлбәттә э, әхлаклы булырга тиеш үзенең әти-әнисе белән. Үзенең гаиләсе белән, үзенең э, балалары белән, үзенең күршеләре белән, үзенең туганнары белән, үзенең, әйт белмим, остазлары белән, үзенең шәкертләре белән, э, ул кардәшләре белән холыклы буларга, хәтта кәферләр белән. Аллаһ Тәгаләнең илчесе кешеләр белән күркәм, мөселманнар белән әхлаклы бул дидеме? А? То есть будь нравственным с мусульманами и можешь безнравственным быть с немусульманами. Юк. Юк. Кешеләр белән дигән сүз бөтенесе керә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең үрнәге ул үзенең үзен мөселманнар белән әхлаклы булып, мөселман түгелләр белән әхлаксыз булдымы? Юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне үтерәм дип килгән киллерлар аның нурлы йөзен күреп, аның әдәбен күреп, Алар сүз кулларыннан кулларыннан кылычлары төшеп китә иде. Бу Аллаһ Тәгалә нинди көч бирде пәйгамбәребезгә әхлак аша. Аның әхлагы, аның хәтта вагазын ишетмичә, аның әхлагын күреп кенә күпме кешеләр исламга килде, килә һәм киләчәк. Киләчәк әле. Ни өчен? Чөнки ул 1500 ел элек китсә дә, аның менә бу э, тәэсире, бәрәкәте ул кала, ул калып килә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә нәрсә диде кәферләр буенча? Ла янһакумуллаһу аниллазина лам юкатилукум фид-дин ва лам юхриҗукум мин диярикум ан табаррухум ва туқситу илейхим ди. Э, әгәр дә әгәр дә э, кәферләр ди, сезне үтермәсәләр, Сезне яшәгән өйләрегездән куып чыгармасалар, ягъни, если они не будут проявлять вражду против вас, сезне үтермәсәләр, сезне өйләрегездән куып чыгармасалар, Аллаһы Тәгалә сезгә тыймый ди. Аларга карата яхшылык кылырга ди. Аларга әнтәбәррухум ди, проявлять благочестие к ним ди, әнтәбәррухум ва туқситу иләйхим. Һәм алар белән гадел булырга ди. Мәсәлән, син базарда сатасың, татар әбисе килә. Әй, кая әле менә аңа дөрес итеп үлчим әле. Бер марҗа әбисе килә, тәресен аскан. О, моны бу, бу имансыз, моны хәзер ни. Все, миңа, син миңа алдап сатасың. Дөресме? Юк. Син гадел булырга тиеш. Син гаделлек белән булырга тиеш. Шуңа күрә әйтелмәгән, мөселманга шулай бул да, ә мөселман түгелгә алай булма дип. Шуңа күрә синең әхлагың, әлбәттә, мөселманның хакы күбрәк. Мөселман түгелгә карый, ләкин ислам безгә барысы белән дә яхшы күркәм мөгамәлә кылырга куша һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шуның белән күпме имансызларны җиңде. Җиңде дигән сүз күңелләрен әсир итте, пленил души э, сердца людей. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Фәбима рахматин мин Аллаһи линта ләһум ди. По милости Аллаха, только по милости Аллаха ты был мягок с ними. Ди. Ты был мягким ди. Ягъни ул кешеләр белән йомшак булды. Йомшак булды. Вәләү кунта фаддан гализал кальби, если бы ты был грубым ди, Гализал кальби ди, каты йөрәкле булган булсаң ди, нәрсә ди? Ләнфадду мин хаулик, алар синең тирәңнән качып бетәрләр иде ди. Они бы все убежали от тебя ди. Әгәр дә син каты йөрәкле, әдәпсез, дорфа булсаң, алар синең тирәңнән бөтенесе дә качып бетәрләр иде диде. Бу Әл-Имран сүрәсе 159. Менә шуңа күрә пәйгамбәребезнең принцибы хәзер дә. Хәтта кешеләргә тәэсирле буласың килсә, тәэсир белән, тәэсирле бул беренче чиратта акылың белән генә дә, белемең белән генә түгел. Нәрсәң белән? Үз-үзеңнең тотышың белән, үзеңнең әхлагың белән. Мәсәлән, бүген сөйлиләр бит монда менә школа лидерларда самое главное для лидера это репутация. Ну, репутация бит инде ул, это не только то, что син умный там, начитанный, күп беләсең, акыллы сүзләр сөйлисең, или синең ни терминнарың анда теге акыллы-акыллы беркем аңламый торган. Кайбер кешене тыңлаганда ни словарь белән утырырга кирәк шуңа. Әйтәм инде мин. Или мин наданмы? Әй, теге әкрен генә Google-ны ачып куясың да. Бу нәрсә сөйлисең әле дип утырасың. Әй, менә шуңа күрә ышанда түгел. Репутация дигәч тә синең син син беркемне дә алдамыйсың. Син кеше белән килештең икән, нәрсә? Килешүне үтисең. Кемгәдер вәгъдә иттең икән, так ты же обещал. Когда обещал? Мин хәтерләмим. Әйе, монда обещал, монда. Хәтта мин э, шулай утырганда кайвакыт кардәшләргә әйтәм. Бер җитәкче белән килештек тә чәй эчәбез. Тегенең замнары шалтыраталар. А мы вас ждем, ди, когда вы будете? Ди. Ул әйтә, я через 20 минут буду, ди. И трубканы куйды. И мин моңа әйтәм, кара әле, әйтәм, брат, ул мөселман инде. Мин әйтәм, вот син только что обещал, что через 20 минут ты будешь. Мин әйтәм, ты минимум через 20 минут только отсюда уедешь, мин әйтәм. И учитывая пробки, мин әйтәм, синең ниеңне, офисың белән миннән кайда икәнен. Ты будешь ехать туда еще 20 минут, мин әйтәм. Ха, нәрсә эшлим соң, әйтәм, возьми, перезвони, что ты через 40 минут будешь. Минем күз алдымда шалтыратты да әйтте, я, оказывается, через 40 минут. Мин әйтәм, нельзя обманывать. Кешене ярамый алдарга. Ну, тырыш, тырышырга кирәк, әйттең икән. Шуңа күрә э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, ул безгә иң хәерле, иң күркәм үрнәк булды. Киләсе дәреснең темасы. Ислам әхлагы дүрт нигездә тора. Дүрт нигездә тора. То есть исламская нравственность, полностью вот эта вся система основывается на четыре столпа дип әйтәбезме, на четыре основе. Дүрт фундамент бар. Һәр нигездә бер хәдис ята. Һәр нигездә ята бер хәдис. Димәк, без киләсе дәрестә, бу на правах рекламы, дүрт хәдис үтәчәкбез. Яки башлыйбыз. Шушы дүрт хәдисне аңлаган һәм шушы дүрт хәдисне тормышына ашырган кеше, иншалла, әхлаклы булырга аның шанслары бар, өмете бар. Әгәр дә һәм любой әхлак турында хәдисне алсаң, алар дүртнең берсенә керә. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә исән-имин ул хәдисләрне дә өйрәнергә насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.